Яңалыклар чыгарылышы үзешене башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Бюджеттагы үзгәрешләр алдынгы депутатларны бүләкләү, бәлик булмаган эшләре буенча комиссияны яңарту чолда шәһәр советының 9-нчы утырышы узды. Чәчәкләр фестивале иҗат коллективлары чыгышы һәм башкалар Татарстан Республикасы көнен чолыда ничек билгеләп үтәчәкләр. Бюджеттагы үзгәрешләр алдынгы депутатларны бүләкләү, бәлик булмаган эшләре буенча комиссияны яңарту әлегә һәм башка мәсьәләләрне шәһәр советының 9-нчы утырышында карадылар. Утырыш дәүләт һәм шәһәр советлары депутатларына рәхмәт сүзләреннән башланды. Активистларга һәм волонтерларга шифлыкка алынган чәчләр өчен чираттагы йөкне формалаштыруда ярдәм иткән өчен рәхмәт җиткерелде. Чолы СВО башланганнан бирле 55-нче партия йөк җибәрде. Всем большое спасибо передаю от наших военнослужащих. У наших бойцов настроение мужское, с достоинством, переносит все тяготы воинской службы, уверенность в действии в глазах чувствуется, характер челнинский, татарстанский чувствуется. Хәрби хезмәткәрләргә ярдәм итүдә аерым торган депутатларны бүләкләр көтте. Раил Миңнегалиев Россия обороны министрлыгының генерал-лейтенант Павлов медаленә лаек булды. СВО ветераны шәһәр советы депутаты Тимур Нусратов республиканың электрон мактау тактасына кертелде. Утырышта 4 мәсьәлә каралды. Шуларның берсе шәһәр бюджетындагы үзгәрешләр. Направить остатки средств бюджета города на 1 января 2026 года, согласованные с Раисом Республики Татарстан, в сумме 300 миллионов рублей, на возмещение недополученных доходов за перевозку пассажиров городским транспортом 62 миллиона 758 тысяч рублей. Бер пассажирны йөртүнең үз кыйммәте якынча 80 сум тәшкил итә. Хәзерге вакытта юл йөрү бәясе 46 сум тора. Но мы же не можем наших челнинских пассажиров возить за 80 рублей. Во-первых, это высокая цена, неподъемная цена для граждан, мы этого позволить себе не можем. Во-вторых, за такую цену никто ездить не будет. Моннан тышы ел сайын 200 миллион сумнан артык акча автобуслар өчен лизинг түләүләренә җибәрелә. За 5 лет эта сумма миллиард. Миллиард дополнительно к этой сумме оплачивает руководство республики. По решению Рустама Нургалевича Миниханова 50% от лизинговых платежей. Мы автобусы у КАМАЗа приобрели в лизинг, поэтому 50% общей суммы лизинговых платежей 2 миллиарда. Көн тәртибендә тагын бер мәсьәлә гражданнар сәламәтлеген саклау һәм социаль яклау мәсьәләләре буенча шәһәр советының даими комиссиясе рәисе вазифасына Ринат Алимбековны раслау булды. Элегрәк бу постны ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенең элеккеге баш табибы Марат Мөхәммәдиев биләгән иде. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, яңалыклар. Шолда ГЭС бистәсендә урнашкан иң иске 2нче мунчага капиталь ремонт ясау дәвам итә. Кубуыннар өчен якын булган урын танымаслык булып үзгәрә һәм тиздән ул үзенең ишекләрен ачачак. Бердән инде үзгәрешләр булачагы турында алдагы минутларда сөйләрбез. Бирдә эшләр тулы куәтенә бара, бинага 50 елдан артык һәм шул ук вакыт эчендә бирдә бер тапкыр да капиталь ремонт ясалмаган. Хәзерге вакытта биздә эшләре алып барыла. Түбә һәм фасадны ремонтлауга, шулай ук җылылык су белән тәэмин итүне, вентиляцияны тулысынча алыштыруга аерым игътибар бирелә. Инженерлык челтәрләре 90%-ка яңартылган. Кровля сделана, фасад на стадии завершения, окна 90%, инженерные сети, как я уже сказал, электрик и так далее, тоже на стадии завершения. Сейчас красотульку наводим это все. По плиткам, по мозаикам, по другим вопросам. Все, точка поставлена, материалы заказаны, часть уже на объекте. Сейчас устанавливать, пройдемся, мы покажем. Уже сауны начали мы собирать. Бу ремонтланган мунча гына түгел, чын заманча спа комплекс булачак. Фонд отдыха, душ и сауна. Везде все примерно такие. Что-то больше, что-то меньше. Это индивидуальный так блок? Да. Сколько таких блоков будет? 14 саун, плюс 15 еще на третий этаж. Уңайлы мөхит булдыру мөһим яңалык булачак. Хәрәкәтләнү мөмкинлеге аз булган төркемнәр өчен махсус лифт урнаштырылачак. Подрядчылар сүзләренчә, барлык эшләр катгый рәвештә график буенча алып барыла. Мы с вами посмотрели 2 таких очень модных, удобных
общественных пространствах. 95 человек, мужское и женское отделение, смогут приходить, наслаждаться легким паром. В каждом отделении по 2 сауны. Одна с веником, другая сухая. Отдельно есть 15 боксов индивидуальных с сауной, с комнатой отдыха. Это для семьи, для большой компании, для, допустим, многодетной семьи. Масштаблы яңартулар федераль һәм республика программалары ярдәмендә алып барыла. Озакламы яңартылган мунча биргә килүчеләр өчен үз ишекләрен ачачак. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, яңалыклар. Шолы шәһәре Татарстан Республикасы көнен билгеләп үтәргә әзерләнә. Бәйрәм программасы белән башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Венер Харисов таныштырды. 30 августта чаралар шәһәрнең 3 районында узачак. Традиция буенча чараның визит карточкаларының берсе Чәчәкләр фестивале булачак. Быел аны юбилей даталарына шәһәрнең 400 еллыгына һәм беренче йөк машинасын чыгаруга 50 ел тулуга багышлыйлар. Шолда Чәчәкләр фестивале 1985 елдан бирле үткәрелә. Күләмле композицияләрне Хәсән Туфан проспектындагы Яр буе паркында карарга мөмкин булачак. Республика көненең концерт программасы шәһәрнең барлык район халкының күңеленә хуш килер. Яхшы кәеф булсын өчен тамашачылар үз иткән халык җырларыннан алып дәртле эстрадага кадәр, камера чыгышларыннан алып масштаблы шоу тамашаларга кадәр төрле жанрдагы музыка әсәрләре тәкъдим ителәчәк. Шулай ук бәйрәм кунаклары тере чәчәкләрдән ясалган картиналарны, инсталляцияләрне карый алачак. Павильоннарны үсемлекләр белән бизәячәкләр. Шәһәр ипподромында ярышлар уздырыла. 150дән артык спортчы көрәштә иң көчлеләр исеме өчен көрәшәчәк. Ат спорты ярышларында 50 җайда катнашачак. Куркынычсызлыкка аеруча зур игътибар биреләчәк. Это касается вопросов, связанных с проведением досмотровых мероприятий. Весь комплекс мероприятий необходимо предусмотреть и провести в вопросах обеспечения общественной безопасности. Габдулла Тукай исемендәге Яр буенда Чәчәк ат минем республикам концерты узачак. Программаны шәһәр артистлары һәм иҗат коллективлары тәкъдим итәчәк. Энтузиастлар бульварында репродукцияләр күргәзмәсе, Татарстан буйлап сәяхәт, таны белү викторинасы оештырыла. Тәбиев Яр буенда минем Татарстан син барысыннан да яхшырак дигән флешмоб узачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Мега Second Hand. Новое поступление одежды. 3 тонны одежды. Цены доступные. Суббота. Мега Second Hand. Набережные Челны. ТЦ Арзан.